Казан вертолет заводы хезмәткәрләре Россия армиясенә һәм флотка ярдәм күрсәтүләрен белдерде. Предприятиедә эшләүчеләрнең фикерләре турында киләсе язмада. Ул Ми-8 вертолетының электрон системасын җентекләп тикшерә. Эдуард Семенов вертолет заводы монтажчысы. Тыныч холыклы кеше, ә бу көннәрдә күңеле тыныч түгел. Заман милләтчелегенең нәрсәгә китерәчәгенә, ни өчен Донбасста махсус операция башлануын яхшы аңлый. До этого жил в Приднестровье, я видел все это. Ну, не воочию, но хотя бы краем. Днестр буенда яшәдем. Буларның барысында милләтчеләрнең мәгънәсез эшчәнлеген үз күзләрем белән күрдем. Генерал Лебедь бу явызлыкны көч кулланып кына җиңеп булуын күрсәтте. Башкача юлы юк. Эдуард Семеновның әтисе хәрби очучы була. Танылган генерал Лебедь командованиесендә хезмәт итә. Ул Россия армиясенә ахыргача турылыклы булып кала. Аны Днестр буенда җирләр. Офицерның улы завод кешеләре алдында чыгыш ясады. Помните, как горел дом профсоюзов, как выпадали люди. 14 елда профсоюзлар йорты яңган, кешеләрнең тәрәзәләрдән сикерүләрен хәтерли торгансыздыр. Булар бик куркыныч нәрсә. Буларның барысында бер кашында кабатланмавын, җир йөзендә тынычлык урнашуын телим. Заводта Эдуард Семенов кебек битараф булмаучылар күп. Предприятие җитәкчелеге белән бергә Россия армиясе һәм флотына ярдәм итү йөзеннән очрашу оештырдылар. Ил президенты кабул иткән карарны хупладылар. Ни одна страна не выразила свои претензии к США, когда бомбили Белград, когда бомбили Ливан, брали... Америка Кушма Штатлары Белградны, Ливанны бомбага тотканда, Гыракны алганда, Сириягә бомба ташлап, тыныч халыкны юк иткән чакларда бер илдә каршылык белдермәде. Хәзер нишләптер Украина неонацистларының үз халкын кимсетүен күрмиләр. Кораллы көчләр исеменнән Татарстан хәрби комиссары урынбасары чыгыш ясады. Хочу сказать спасибо вам и в вашем лице всему народу Татарстана. Сезгә, шулай ук барлык Татарстан халкына актив гражданлык позициясе өчен рәхмәт итәсем килә. Тәҗрибәле, бердәм команда булып эшләп, предприятиенең киләчәктә дә алдынгы урында баруына ышанам. Будет занимать передовые места. Җыелыштан соң завод хезмәткәрләре эш урыннарына таралышты. Заказлары күп. Предприятие оборона комплексын Ми-8 һәм Ми-38 машиналары белән тәэмин итә. Армия һәм флотка элеккечә булышуларын дәвам итәләр. Фарис Мөхәммәтов, Булат Шакиев, Дамир Мөхәммәтханов, Татарстан яңалыклары.